Исәнмесез, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. 25 март көнне Кемеровдагы кышкы чия сәүдә комплексында чыккан янгында һәлак булучыларның гаиләләре, туганнарының тирән кайгысын уртаклашабыз. Devam итәбез бүген безнең программада. Оренбургның Хөсәйн Ямашев китапханәсендә татар теле дәресләре. Иң беренче без әһәмият бирәбез татар авазларының әйтелешенә. Чөнки монда халык килә, аларда төрле диалект, төрле акцент. Свердлов өлкәсе бөтен Россия күләмендә узган инша конкурсының җиңүчеләре арасында татар кызы. Һәм Элис безнең, конечно, авыл кешесе. Ул авыл кызы. Сыер савырга да белә инде. Татар халкының тамыры авылларда. Бүген без Кукмара районы Вахит авылында. Шундый китте урбанизация дип атала бит инде, шәһәргә тартыла яшьләр, хәтта безнең менә шундый мәдәният йортларыбыз, социаль сфераларыбыз, шундый менә дисатларыбыз менә кирип карарбыз, ялт иткән булса да, сәүдә йортларыбыз булса да. Ерак көнчыгышта яшәүче милләттәшләребез мәдәниятта да, спортта да сынатмый. Детей практически не надо искать. Они сами вот ходят сюда. Девчонок приглашал сюда однажды было, в принципе. Это как бы семейный подряд, все попарно. Тапшыру азагында тарихи ватан сәхифәсе. Татар революционеры Мулла Нур Вахитов һәйкәле Казанның нәкъ үзәгендә, Габдулла Тукай мәйданында урнашкан. Оренбургның Хөсәйн Ямашев китапханәсендә татар телен өйрәнү буенча курслар эшли башлады. Аларны 7 ел рәттән китапханәче Татарстанның атказанган мәдәният хезмәткәре Василә Шәрәфетдинова үткәрә. Курска йөрүчеләр арасында төрле яшьтәгеләр, белгечләр, барысында мирас клубы берләштерә. Максатлары да бер: гореф-гадәтләр белән танышу, телне өйрәнү. Клубның программасы да шуңа карап төзелә. Бу төркемгә телне бөтенләй белмәүчеләр йөри. Татар телен өйрәнүчеләр белән безнең хәбәрчеләребез дә очрашты. Дөньяда туган теле аркылы күп нәрсә белергә теләүчеләр өчен Хөсәйн Ямашев китапханәсе бушлай курслар ачты. Ел сайын укучыларның саны үзгәрсә дә, укытучылары бер. 2011 елдан якшәмбе көннәрендә такта алдында торучы өлкә китапханәче Василә Шәрәфетдинова. Ханым телне камил белә һәм курска йөрүчеләрнең дә шулай үзләштерүен тели. Иң беренче без әһәмият бирәбез татар авазларының әйтелешенә. Чөнки монда халык килә, аларда төрле диалект, төрле акцент. Грамматиканы да өйрәнәбез, укыйбыз күп итеп, шулай ук язучыларның иҗаты белән таныштырабыз, татар гореф-гадәтләрен белән таныштырабыз. Үзебезнең татар телен төрле яктан инде тарихында сөйләп үтәбез. Гаиләләре белән килүчеләр дә бар. Телне өйрәнергә теләк тә, тырышлык та зур. Эльвира белән Илдар Ахмаметовлар шәһәрдән ерак яшәсәләр дә, ял көнен укуларга багышларга тырыша. Максатлары иң элек татар телендә үзләренә сөйләшергә өйрәнү, оннан уллары Дамирны да бу дәрескә йөртү. Татар традицияләрен белергә, сакларга һәм баларга өйрәтергә. Яндын да син, тундын да син. Нишләтмәдә язмыш сине. Дөньяда күп нәрсә күрдең. Мөхәддис Тукай теле. Үз вакытында телне өйрәнә алмаганнар өчен мөмкинлекләр ачыла. Шуңа да укырга йөрүчеләрнең яшьләре дә төрле, 20дән алып 70-ка кадәр. Соң минутта үз телеңдә
әйтә алсаң әни дип, соң минутта үз телеңдә әйтә алсаң әти дип, күзләреңә яшьләр тыгылыр, туган телең әнә шул булыр. Мөгаллимнәре чыннан да татар мәдәнияте белән башкаларны таныштыру өчен күп көч куя. Курсларда телне өйрәнү өчен дәрес кысалары белән генә чикләнмиләр. Татар телен өйрәнеп, алар хәтта үзебезнең театрга йөреп аңлый торган булсыннар. Яңа вакыт газетына язылалар алар. Шуларны укыйлар. Без монда төрле мәкаләләрендә әйтәбез, укып дәрестә шуларны тырышабыз аңларга. Тырышалар онлайн буенча да өйрәнәләр. Әлбәттә, атнасына 1 сәгать кенә барган дәресләр эчендә шундый бай мирас белән, горыф-гадәтләр белән, тел белән дә танышып бетеп булмый, ләкин ул теләге булган кешегә шундый бер этәргеч булып тора. Кемнең теләге бар, ул дәвам итә ала интернет ресурслар аша. Онлайн мәктәпләргә теркәлә һәм инде төптән телне генә өйрәнә башлый. Кемдер безнең чараларга актив йөри башлый. Безнең инде чараларда аралашу татар телендә генә бара. Без төптән язучылар, шагыйрьләр турында мәгълүмат бирәбез. Аларның шигырьләрен укыйбыз. Алар аны ишетә, кайберләре актив катнаша да башлый. Алар театрга да бергә йөри. Мәсәлән, Рия Колпнева балачак хыялын тормышка ашырга була. Ул янында булучылар белән татарча сөйләшү һәм татар театрында спектакльләрне тәрҗемәсез карау. Уку танышу да дәвамлы була. Беренче чиратта шулай итеп китапханә үз укучыларының сонында арттыра. Безнең максатыбыз татар теле әдәбиятын белсеннәр әзрәк һәм китаплар алсыннар. Безгә бит китапханә булгач, иң беренче шул китап укысыннар алар. Бу эшнең кирәклеген китапханә хезмәткәрләре яхшы аңлый. Дәвам итәргә теләкләре бик зур. Киләсе елга программада үзгәрешләр кертергә дип торабыз. Бәлки төрле студиялар ясарбыз. Бик шундый зур теләгебез балалар белән эшләргә, яшь мирас клубын тупларга. Әлбәттә, проблемалар да бар. Заманча залны төзекләндерергә кирәк. Уку-укыту әсбәпләре кирәк. Яңа костюмнар, милли костюмнарны яңарту кирәк. Менә бу проблеманы шишәр өчен Оренбур шәһәре Туган тел милли мәдәни автономия рәистәшләре белән грант конкурсларында катнашырга дигән уй туды. Гадәттә укулар май айларында тәмамлана, ләкин бу төркемгә йөрүчеләрнең теләге белемнәрен камилләштерү өчен яңа уку елында да дәресләргә йөрү. Оренбургтан Фирза Абсалямова, татарлар. Свердау өлкәсе Түбән Серга районы Үрмәкәй авылының 8-нче сыйныф укучысы татар кызы Элис Вахапова зур җиңү яулады дип җиткерә Уралдагы хәбәрчеләребез. Ул бөтен Россия күләмендә узган инша конкурсының 35 җиңүчесе арасында. Барлыгы 600 катнашучы булган. Россия башкаласында узган конкурс хакында җирле хәбәрчеләребез. Интернет аша бөтен дөньяда булган вакыйгаларны барлап, аралашып 5 чакрымнарны, вакыт аралыгын юк итәбез. Заманага яраклашып, 3 телдә татарча, русча, инглизчә сөйләшә алу зур бәхет. Бу Үрмәкәй авылы кызы Элис Вахапованың иншасыннан кечкенә генә өзек. Мин бик яратам үземнең авылымны, чөнки монда минем иң якын дусларым. Аларны мин бик яратам. Әнием һәм әтием монда тудылар, монда яшиләр, монда табигать бик матур. Кыш мин чаңгыда йөрергә яратам урманда, хоккей уйныйм, һәм бу авыл иң матур җир дөньяда дип уйлыйм. Элис әйтүенчә, бүген бу күренешләр аның карт әби бабаларына әкият кебек булыр иде. Минем иншам карт әниемнең мәктәп еллары турында язылган. Карт әнием миңа үзенең һәм үз дусларының нинди мәктәптә укыганын, нинди авырлыкларны күргәнен сөйләгән иде. Аның сөйләгән сүзләрен мин тарихта калдырасым килде. Чөнки үсеп барган балалар хәзер бик яхшы дөньяда яшиләр. Алар әби бабайларыбызның авырлык белән укыган вакытларны белергә тиеш дип уйлыйм. Элис 1 минутында юкка сарыф итми, булачак һөнәре хакында әйтә алмый. Тик ул әлбәттә аның яраткан дәресләре, татар теле әдәбияты, тарих яки инглиз телләре белән бәйле булачак. Безнең мәктәптә татарча
балалар яхшы сөйләшәләр. Ләкин безнең сыйныфта бар малай, ул татар телен яратмый һәм миңа татар теле кирәкми дип әйтә. Мин уйлыйм, бу дөрес түгел дип. Татар теле миңа тормышта булышыр икенче телләрне өйрәнергә. Шулай ук татар телендә бар авазлар инглиз телендәге охшаганнар. Һәм татар телен мин бик яратам. Тырышканнан барсы да була дигән сүзләрне Элиска карап әйтергә була. Ул бик тырыш, талантлы, киләчәккә карап эш итүче бала. Укуында гына иң алдынгы түгел, әйдә дә әнисенең зур ярдәмчесе. Өй эшләре буенча да энесен карашу дисеңме, әле өстәл янында да кайнаша. Кыз бала бит ул. Һәм Элис безнең, конечно, авыл кешесе. Ул авыл кызы. Сыер савырга да белә инде. Кишер утарга, помидорны утарга, бакчада эшләргә белә инде Элис. Конкурста җиңүе Мәскәүгә сәяхәт кылу кызның гына түгел, бар гаиләнең куанышы билгеле. Аның истәлеге менә әлеге диплом, мактау кәгазьләре, бүләкләр. Элисның томанлы елга йөгерер дип исемләнгән эше иң яхшы 100 инша җыентыгына кертелгән. Хәзер аның бөтен Россия төбәкләрендә диярлек дуслары бар. Иң мөһиме, хәзер ул ышана, авылының үткәненә булган мәхәббәте, бүгенгесе, киләчәккә омтылышы мөгъҗизаларга тиң. Альфия Габдушева, Ләйсәнә Садретдинова, Роза Тулина, Татарлар, Свердлау өлкәсе. Сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Татар халкының тамыры авылларда. Бүген без Кукмара районы Вахит авылында. Шундый китте, урбанизация дип атала бит инде, шәһәргә тартыла яшьләр, хәтта безнең менә шундый мәдәният йортларыбыз, социаль сфераларыбыз, шундый менә дисатларыбыз менә кирип карарбыз, ялт иткән булса да, сәүдә йортларыбыз булса да. Ерак көнчыгышта яшәүче милләттәшләребез мәдәниятта да, спортта да сынатмый. Детей практически не надо искать. Они сами вот ходят сюда. Девчонок приглашал сюда однажды было, в принципе. Это как бы семейный подряд, все попарно. Тапшыру азагында тарихи ватан сәхифәсе. Татар революционеры Мулла Нур Вахитов һәйкәле Казанның нәкъ үзәгендә, Габдулла Тукай мәйданында урнашкан. Татар халкының тамыры авылларда дибез. Дөрес, авылларыбыз хакында күп сөйләнә. Аларны саклап калу гына түгел, үстерү турында эш алып барыла. Без исә бу хакта сөйләүебезне дәвам итәбез. Татарстан Республикасы Кукмара районы Вахит авылы дан казанган сала дисәк ялгыш булмас. Бүген аның яшәешенә тукталырбыз. Сүз Ләйсәнә Садретдиновага. Бу ел фасылының иң төксе айы, яз башы. Хәзер без Кукмара районының иң зур авылларының берсе, Саклау тау итәгенә урнашкан Вахит авылында. Авылыбыз бик бай, бик тәртипле. Ни өчен әйтәм, менә безнең инде электән сүзләр бар, безнең тау асты динлерәк диеп инде тау үсләре. Без янә ничектер динсезлектән түгел, безнең авыл күн эшләгән тиреләр. Әйе. Улар хәтта бит инде милицияләрдән курыкканнар, бик җәелеп китмәгәннәр инде. Анда-монда йөрергә дә әзрәк кысылыбрак яшәгәннәр. Ничектер үзләренә бикләнебрәк дип әйтеп уйлыйм инде, мин хәзер үземчә уйлыйм. Шунлык белән әзрәк дин нитебрәк теге кыскарыбрак калган инде. Бик җәелеп йөрмәгәннәр дип әйтәм. Элек бездә муллалар читтән килгәннәр. Югарыш мулласы дагын, түбәниш мулласы да. Хәзер менә безнең үз авылыбыздан чыккан Зинур хәзрәтебез, әлхәмдүлиллаһ шөкер. Менә шулай авылга килеп керүгә без аның халкы белән аралаша тарихын барлый башладык. Билгеле инде, мәчет хакында сүз чыккач, авыл уртасында балкып утыручы Аллаһ йортына юл алдык. Безнең авылның тарихы булай бик билгеле түгел шул хәлдә. Инде элек-электәннән татар авылы, бездә элек 2 мәчет булган, 2 мәхәллә. Югарыш мәхәлләсе, түбәниш мәхәлләсе дип йөртелгән инде ул. Инде ул теге вакытларда мәчетнең берсе янган, берсенең инде манарасы киселгән. 1992 елда шушы мәчетне төзи башладылар.
Анда бабайлар башлап йөрделәр инде, пенсиягә чыккан. Нигъмәтҗанов Минахан абый, Гарифуллин Рафиq абыйлар, һәм инде шул вакытларда пенсиягә чыккан плотник бригадасы, бабайлар инде бик актив катнашып, авыл халкы һәм инде колхоз көче белән инде бу мәчет сафка басылып, ул 94 елны март айында ачылды. Вакыт узган сайын мәчет искерә. 15 елда шушы безнең Нафиq абыйның колхоз рәисенең ярдәме белән һәм инде авыл советы, Илгизәр Халитович, аннан соң инде эшмәкәрләр, алар киңәшеп, бергә киңәшеп инде бу мәчетне яңадан төзекләндерергә булдык. Иске мәчетнең айын музей диварлары саклый. Мәдәният йортында урнашкан музейга уздык. Билгеле Вахит авылының тарихы белән нәкъ менә анда танышырга була. Мин кыскача гына әйтәсем килә, 19 гасырда нигез салынган безнең авылыбызга, Иван Грозный заманнарында да нәрсәдер булган дип сөйлиләр шушы безнең авыл халкы турында. Үз гомерендә 3 тапкыр исемен үзгәрткән безнең авылыбыз. Иң беренче аны Яңа Сасы авылы дип йөрткәннәр, аннары ул Булиле дигән исемгә күчкән. Инде колхозлар шу чырларыннан соң Муланур Вахитов исемдәге колхоз дигән исем бирелгәч, авылның исеме дә Вахит авылы булып киткән. Менә без хәзер шул исем белән яшибез. 28 еллардан бирле без Вахит авылы булып яшибез инде. Авылыбыз электә бик зур булган, хәзер дә бик зур һәм бик матур, бик төзек, бик эшчән, бик булган халык яши безнең авылда. Электән тире иләү, шәл бәйләү белән шөгыльләнгәннәр һәм үзебезнең авылның данлыклы тун тегүчеләре, бүрек тегүчеләре, итек салучылары бик күп булган. Гомумән аш яшәмәгән халык, бик тырыш, бик хезмәт сөючән. Бу авылның үткәне һәм ул әлеге музейда саклана. Инде бүгенгесенә килсәк, шулай ук гырыф-гадәтләрне, йолаларны саклап гомер итәләр алар. Дәвам итәрбез. Ләйсәнә Садретдинова, татарлар, Вахит авылы, Кукмара районы. Ерак көнчыгышта яшәүче милләттәшләребез мәдәниятта да, спортта да үз көчен сыный. Хабаровск шәһәрендә, мәсәлән, 2 ел көрәш секциясе эшли. Җирле Сабантуйда көрәштә катнашырга батырларны әзерлиләр. Спортчыларның шөгыльләнүен хәбәрчебез Ләйсән Вафина күзәтте. Көрәш җитди спорт төре. Ир-егетләрдән сабырлык, чыдамлык, үҗәтлек таләп итә. Шөгыльләнүгә керешкәнче тәнне, кул-аякларны әзерләргә кирәк. Секцияны мәктәптә оештырып җибәргәннәр. Дәрестән соң балаларга шөгыльләнергә дә уңайлы. 1-нче сыйныфтан алып 6-нчы сыйныфка кадәр укучылар йөри. Грек-рим көрәшендә 42, татар көрәшендә 27 бала шөгыльләнә. Раис Рашитович ул бик яхшы кеше, ул ата кебек бу балаларга ул не только көрәшне карый, ул и тормышны да карый, и уку карый мәктәптә. Ну, в общем, бөтенесен ул карап тора. Дөрестән дә спортта хәл иткеч рольне нәкъ менә тренер уйный. Хабаровск батырларына Рәис Рәшит улы белән бәхет елмайган дияргә була. Балаларның аңа тартылуы сизелеп тора. Детей практически не надо искать. Они сами вот ходят сюда. Девчонок приглашал сюда однажды было, в принципе. Это как бы семейный подряд, все попарно. Вот у меня на сегодняшний день дети занимаются 2 брата. В дагестанцев тоже 2 брата. Потом еще там 2 брата есть. То есть у них есть желание. А только ли есть желание у этих ребят, в принципе, их надо, наоборот, приобщать. Я всех ставлю такой девиз родителям. Никого не надо попрекать в том, что, в принципе, кто-то умеет, не умеет. Я говорю, если не умеет, просто приводите, мы начинаем с ними работать. Уңышның сире 99%ка тырышлык белән бәйле. Биргә йөрүче балалар һәм яшүсмерләр моны бик яхшы аңлый. На себя выводишь, вот твое движение. Раз, ногу зашагнул, бросок пошел, бросок, вот. Спорт для меня это тренировки. Силовые там разные. Спорт воспитывает настоящих мужчин. Он все хорошо, доходчиво объясняет, показывает. То бишь, нету таких вот людей, на которых он не обращает внимания. Вот он может подойти и сказать, что не так, правильно все показать. Никогда не орет. В этой школе, точнее, открылась.
секция, ну и все. Как-то у меня все пошло. Первый день думал, ну ладно, сейчас на вторую тренировку схожу и все. И как-то это все затянулось. Тренер Рәис Газизуллинны Татарстанда узучы ярышларга хөкемдар итеп катнашырга да чакырып торалар икән. Алга таба аның планнары зурдан. Расти, продвигаться и детей еще, в принципе, натаскивать. Я думаю, что это, наверное, не каждому суждено, потому что у нас в городе Хабаровске только вот единственный, кто занимается, это один пока. Одна школа, которая есть. Но я хочу создать в регионе, если регион потянется, хочу создать дальневосточное. Если это будет удачно, потому что Приморье это уже охвачено, потом все тренера, они говорят, только дай возможность. Я говорю, а от меня что зависит? Дорогу оплатим, мы всегда приедем. Есть желание, у всех есть желание. И понять, что можно развивать и на Дальнем Востоке, и как бы не то, что развивать, в принципе, надо продвигать и работать с этим. Продолжаем работать. Хорошо, все, отдохнуть, значит, хорошо. Работаем. Видишь, молодцом. Без аралашкан балаларның күбесе киләчәктә ярышларда катнашырга тели. Бәлки, зур спортка да аяк басарлар. Әйе, көрәш ул гасырлардан гасырларга милләтебезнең көч-куәтен күрсәтеп, горурланырга мәҗбүр иткән спорт төре. Лейсин Вайфина, Татарлар, Хабаровск. Игътибарыгызга тарихи ватан сәхифәсен тәкъдим итәбез. Бүген без сезгә татар инкыйлабчысы Мулла Нур Вахитов һәм аның һәйкәле турында сөйләрбез. Татар революционеры Мулла Нур Вахитов һәйкәле Казанның нәкъ үзәгендә, Габдулла Тукай мәйданында урнашкан. Ул шәһәр үзәгендәге иң билгеле һәйкәлләрнең берсе. Татар шәхесләренә куелган һәйкәлләр арасында иң зурларыннан. Калкулыктагы һәйкәл проектын бер юлы 4 автор эшләгән. Булар Мәскәү скульпторы Юрий Орехов, башкала архитекторлары Александр Степанов һәм Валентин Петербуржцев. Шулай ук ул вакытта Казанда баш архитектор булып эшләгән Миннур Агишев. Гранит нигездә басып тора торган 12 метрлы бронза монумент тантаналы рәвештә 1985 елның 22 августында Мулла Нур Вахитовның тууына 100 ел тулу уңайыннан ачыла. Мулла Нур Муллажан улы Вахитов 1885 елда Пермь губерниясендә туа. 1905-1907 елгы революцияда катнаша. Февраль революциясыннан соң Казанга килә. Шәһәрдә совет властен урнаштыруда үз өлешен кертә. Ленин кушуы буенча Эчке Россиянең мөселманнар буенча комиссариатын оештыра. 1918 елда атып үтерелә. Бүген Мулла Нур Вахитов исеме химия комбинатына, урамга, мәйданга һәм Казан районнарының берсенә бирелгән. Югалтулар авыр, бигрәк авыр сиңа газиз булган кешеләрне. Изге рухларына дога кылып, кала инде сабыр итүләре. Бергә булыйк, бердәм булыйк. Сау булыгыз.